Берәүнең берәүгә насыйп булу бәхетен тоеп, яратышкан пары булып, таңнарың гел алы булып яшисә иде. Бу бәхетле айларда күтәрелеп, айларга гел мәхәббәтле көннәрдә чәчәк атсын гөлләрдә. Айы булсын төннәрнең гөле булсын, көннәрнең айы да булсын гөле дә бәхетле гомерләренең. Бу бәхетле айларда күтәрелеп, айларга гел мәхәббәтле көннәрдә чәчәк атсын гөлләрдә.